Бу көннәрдә Татар җәмгыятенең Мөслим участогы эшчеләре ул юл читләрендә үскән үләнне чабу белән мәшгуль. 4 юнәлештә әлеге эшне оешманың МТЗ-80 һәм МТЗ-92 тракторлары асылмалы манипулятор чапкычы белән башкара. Такталар оешмасында менә шулай үлән чаба. Майның 27-ләреннән чыкканбыздыр инде. Район башына. Сәгать 7-дән уже эштәйнде без. Кичке 4-кә 5-кә чаклым. Узган атнада Мөслим саклау баш юл тимер юлында югары табын авыл янында тукталыш һәм юл билгесе куелды. Юлга разметка ясалды. Монда юл билгеләре район буенча барлыгы 8 урынга куелачак. Инде ремонтлы участокларга килсәк, инде безнең ремонтлы участоклар бетеп килә. Бу менә мәллә белән табын арасын инде шибетте инде. Хәзер усы белән Актаныш юлында усы белән Мухан арасында эшләр бетеп килә. Варашбаш тирәсендә инде шибет тоже бетте. Хәзер инде в основном шушы содержание белән шөгыльләнәбез инде. Шулай ук Табын Мәләтамак юлының 4-нче километрында Мәләтамак авылы эчендә юлга ясалма калкулык эшләнде. Бүгенге көндә юлчылар Яңа Ус авыл янында юлның ике ягына да тукталыш урнаштыру белән мәшгуль. Тукталышлар план нигезендә Михайловка һәм Төгелдә авылларында да куелды. Һәрберсе алдында юлга разметкада эшләнде. Татар оешмасы елның нинди фасылы булуга карамастан һәр вакыты юл эшләре белән мәшгуль. Хәзер инде в основном шушы содержание белән шөгыльләнәбез инде. Юл кырларын чабабыз, тракторлар белән, ручной косалар белән һәм юл кырларын шулай итеп моторлап благоустройство дип атала инде. Шул эшләр белән шөгыльләнәбез. Юл иминлеге куркынычсызлыгы программасы белән юл фонды средстволары хисабына район буенча барлыгы 62 юл билгесе, парковка, игътибар балалар, җәяүләр кичү һәм башка билгеләр урнаштырылачак. Бу эшләргә 1 миллион 155 мең сум акча каралган. Шулай ук Мөслим Октябрь Гагарин, Пушкин Гагарин урамнары киселешендә ясалма калкулыклар да эшләнеләчәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.